Кыйлы эш белгән, күңеле хезмәт сөйгән кеше югалып калмас ди Камил Шихапов. Халыкара төзелеш чемпионатында сынатмаска тырыша Казанның архитектура университетында белем алучы егет. Конкурс шартлары буенча арматура бәйли ул. Җәй буе төзелештә эшләп, кирәкле тәҗрибә тупладым ди. Мин студент һәм җәй көне ятмадым, стройкаларда хезмәт иттем. Анда бетон эшләре, арматура бәйләп, шунда вот җәй көне минем үтте инде. Бер мәйданда Камил кебек яшьләре дә, һөнәри осталары да бәяләнә. Чемпионатка 27 илдән Россиянең 48 төбәгеннән 1000-гә якын катнашучы килгән. Төзелеш тармагы өчен мөһим чара ди экспертлар. Квалификацияле белгечләрне сайлау, төзелеш тармагында халыкара хезмәттәшлек кору – булар төп максат. Монда катнашучылар төрле регионнардан килгәннәр. Мәскәүдән, Санкт-Петербургдан, Краснодар, Казаннан. Менә аларга монда бик зур мөмкинлек бар. Алар үзенең эшләрдә осталар, а монда алар тәҗрибә туплый. Кирпичтән дивар күтәрү, тимер кисү, нигезне ныгыту, шулар белән бер рәттән цифрлы технологияләргә бәйле биремнәр дә бар. Мәсәлән, заводта яктырту, су үткәрү системаларын булдыру өчен махсус программа язу. Там было 60 вопросов. Чемпионатта катнашыр өчен башта 60 сораудан торган тест уздым. Иң мөһиме биремне игътибар белән укып чыгарга. Аннан күп нәрсә аңлашыла башлый. Баштарак бик авыр булып тоела. Несмотря ни на какие сложности, перед нами стоят большие грандиозные задачи. Төзелеш тармагындагы проблемалар пленар утырышта карала. Россия төзелеш министрының беренче урынбасары Александр Ломакин әйтүенчә, иң борчыганы кадрлар кытлыгы. Бүген төзүчеләрнең 80%-ында профильле белем юк. Югары квалификацияле кадрлар саны соңгы елларда 1,5 тапкырга кимегән. Яңа икътисади вазгыятьне исәпкә алып, илгә бүген белемле 1 миллион төзүче кирәк диелде очрашуда. Импортозамещение очень важно. Барысы да бүген мөһим. Ярышка төрле илләрдән, төбәкләрдән килгәннәр икән, димәк, безнең белән фикердәш булганнар да күп. Не хватает примерно более 100 тысяч человек с высшим образованием. Бүген югары белемле 100 мең белгеч җитмәй. Төзүчеләрнең уртача яше дә 40-ны узган. Әйе, мактанарлык саннар да бар. Мәсәлән, соңгы елларда укып чыккан студентлар нәкъ менә тармакта эш табып, шунда төпләнә. Белгечләр әйтүенчә, булган шикләүләр безнең илдә технологик бәйсезлек булдыруны таләп итә. Бу тармакны тулысынча үзебездә җитештергән продукция белән тәэмин итү өчен дә мөһим. Төзелеш тармагындагы халыкара ярышларны зур мөмкинлек ди белгечләр. Беренчедән алар үзләрен сыный, икенчедән тәҗрибә туплый. Ярышларга нәтиҗә шимбә көнне ясалачак һәм 20 номинациядә җиңүчеләрне билгеләячәкләр. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.